Hayırlı gün, hürmetli cemaat. Mine buшлай күрсәтмәдем сезгә ике йортны, ике бинаны. Берсе кибет, элек анда бер кибет булган ие. Теге нинди булалар инде шул теге. Советлар шырында уйышкан шул теге кибетләр, шунда берсе хатын 90 ел башларында бездә редакция диктофоннар журналистларга тарата башлаганнар безгә. Мин аны шаяртып шул кайсы вакытта аларны ничектер язып аладыр идем. Соңнан бер аерым сөйләрмен Алла берсе. Берсе кибетче миңа әйтә: "Бирмисеңме миңа? Менә бирсәң, мин ди иремне ди исерек чагында сөйләгәннәр ди, соңдан ди айнагач ди ышанмый ди. Мен әйтәм, син фәлән сүзләр, яман әшәке нәрсәләр сөйләдең. Яман кыландың, ышанмый ди. Менә мин язып алырым да үзенә тыңлатырым, ичмәсәм арак ташлар иде." Менә шушы йортта бер кыз, ул да кибеттә эшлидер. Мин аны сәүдәне газетта алып баргач темасын, ул шунда сатып торадыр, практикада булды. Соңнан шушы күршедә генә тора икән ул. Бер вакытта сөйләшеп киттек тә. Шулда диктофонны сорады. Чөнки атасы эчеп ала да ди. Не ди, бик кылана ди, артык ди. Кыйныш мәллә анасын. Инде өченче. Белмим, исемләрне әйтергәме? Исемен әйтсәң, кемдер белер. Менә ул пединститутта укыды, өченчесе. Казанга китте, тора хәзер шунда. Күрмәдем күптән. Шулда вакытта сөйлидер. Әти ишеп алады, әнине куып йөри. Мин башлап китим дигәнем, урыс халкының әйтеме бар икән. В каждой избушке свои погремушки. Ягъни гырыф гадәт һәр гаиләдә, һәр кешедә, һәр дәүләттә, һәр халыкта без инде игътибар итәбез менә гаиләгә мәсәлән. Шул әйтәсем килә. Тагы инде ничә кешене очраттым. Бер гаиләдә мәсәлән беләдерим, анасы эчәдер, шул ичү аркасында китеп калды. Курбан булды ул бер танышы белән ичеп утырганда, тегенәргә артык теләгән беләсез инде. Җинси теләчәк булган инде. Бу каршы булган, уларны шулай азаплап теге дөньяга озатып куйган. Тагы нәрсә әйтәс килә. Мин бит журналист буларак күп кешеләр белән сөйләшәм. Пединститутны тулай торганда хатта мин ничә кеше белән таныштым да, алар сөйлидер, сәүдәне алып барганда алар сөйлиләр. Менә шул әйтәдер миңа. Мин сорыйм. Онтып калам кайсыларын. Берсе әйтәдер. Мин ди үйгә кайткач әти урыша дип бер шиша сыра, ягъни пиво шул инде алып кайтам да ди, ул шатланып китә ди. Шунасын бер камы буенда су кергәндә бер кыз белән сөйләшеп киткәнем, ул пединститутта укый икән. Әти белән аерышты, чөнки әти эчте ди. Мин менә сөйләдем инде бер ике тапкырмы. Крашин кызы таныш булган иде. Ул сөйләгән. Вакытында ул теге эшләгән, шул мәктәптә ул эшләгән. Әтисе, анисе укучы булган, теге укытучы, өлкән сыйныфларда. Шулай алар танышып киткәннәр инде. Соңыннан инде ди, эчәди инде менә. Менә хәзер кемдер тотыныр танышлар арасында шул ди эзләргә, теге урысча әйтмешли, по таким-то параметрам. Юк, алар бик еш очрый. Шундый хәл. Шуңа күрә хата да булырга мөмкин. Ул мин шуңа күрә исемләрне әйтмим, чөнки исеме килеп чыгыр.
Кайсы вакытта яраталар. Балаларына bir türlü isim беругә, я килеп шуга шулай шул исемле Әби мәрхүм әйтәдер ул, аракы шайтан сидеге дип. Шунда bir езни мәсәлән анда ишергә яратадыр. Мен аны инде ни бала чакта шул әбинең сүзләре искә төшердем дә. Мен әйтәм, шайтанны ипкә бәйләп утырт та, шуны нин бәвил диләр мәне, сидекне тагы икенче төрле. Әдәбият телендә белмим, кызганычка каршы. Шуннан алда эшимеш нәрсә дип. Инде ул СССР чорында шул темага бик күп булды сюжетлар. Әйтәсем килә. Хөкүмәт bir яктан көрәш алып барган булды үзенә калса. Хатта мин әле Сахалинда булганда, әле ул май айында указ чыкты Горбачевның. Мен Хабаровскийда отельдә кунып чыккач, чыксам, газет алсам, укып чыктым. 18-ме числода чыкты ул. Аның алдыннан әле мин bir ayмы, 2 ayмы элек Сахалинда нәрсә инде бу? Хастахана, поликлиника, шифахана, больница. Шифаханага барган, юк, хастахана, адаша башладым мен шул поликлиникасына бардым инде. Шифаханасына барган идем. Шунда карасам, коридорда bir ханым ак халатлы стен газетмы ясаганнар, нәрсәдер элеп ята. Хуштылар имешти, көрәш алып барырга, көчәйтергә. Хөкүмәт шул вакытта ул алдан ничектер кемдер сизгәнме, Мәскәүдәнме бераз теге сигналы подают дип әйтәләр. Башта бәлки килә башлаган ул, әле май указга хәтле сизелгән инде. Горбачев бит үзе бит яшереп, әллә кая бәркәйдәме качып үзе язып тормаган ул указны. Аны бит ярдәмчеләре, журналистлар яза. Алар бер-берсенә сөйли. Мәсәлән, шундый указ üstünden эшләп утырабыз дип. Чөнки Брежневка да аны кемәле онттым инде. Баш ватып тормыйм инде. Искә төшә бүтән вакытта. Танылган журналист язган ди ул китапларны «Малая земля», «Целина», «Возрождение» дигән. Ул вакытта гел шул исебездә торадыр алар антурнан гел китаплар, аның язган мәкаләләрен гел китап бастырып чыгаргалар. Ул вакытта танылган журналист инде. Искә төшереп тормыйм инде. Менә искә төшеп тормыйм дигәч, шул ук килеп чыкты. Аграновский фамилиясе. Шуңа күрә журналистлар әзерләр, бер-берсенә әкрен-әкрен сөйлиләр. Бу инде Сахалинда сизеп алганнар да, әкрен әзерләп башлаганнар. Вот. Менә 1,5 минут калды, җәмәгать. Тамам булат, нәрсә әйтәс килә. Сез сорарсыз, ник инде хөкүмәт шулай көчен салмаган башта? Әйтәсем килә. Ул bir яктан СССРның нефттан акча тауып торды, чит илләргә нефт сатып. 80-нчы елларда нефт хакы төшә башлады. Бу әйтерсең икенче нефт инде. Аракы кыйбат аракы, шутлап карасаң ул валюта, твердый валюта атыл, гел атылар, гел аның бәясен күтәреп торалар. Шуңа күрә аракы сатып, арзан шәрәпләр, плодово-ягодныйны атылар, плодово-выгодный дип. Шуны сатып, хөкүмәт бик күп, бездә менә татар төрк теленнән хазина дигән сүз, аны кергән урыс теленә казна дип шул тотканнар, казна дип мәсәлән. Шул казнаны тутырырга ярдәм итеп торган ул эчемлекләр. Менә шулай хөкүмәт җәмәгать 200ле булды. Арак эчмәгез дигән була, көрәшкән булып, үзе арак сатып торды, ирекле сатты. Хәмер эчемлекләрне. Нәтиҗәсендә гаиләләр җимерелде. Кешеләрнең бәхетләре сау булган.